MTV. Сәлем, қадірлерім, эфирда яшілік тауышы студиядан мен Гүлназ Асаева. Сіз күткенсіздер деп ашанам, әмне мен бик сағындым. Тапшыруны башлар үшін бүтін қағиделер де туры келе. Барысы да идеал. Барысы да идеал дегеннен, әне шул идеал камиллік турында бүгін сөйләшергә булдык. Тик менә Марсель Зайдуллин үшін бүгінгі хит парадыбыз бигрәк тә идеал булып чыкмаган, чөнки ул бүген аутсайдерлар рәтендә, һәм без аның белән хушлашырга мәҗбүр. Син әлегә түгел, син үзгәрдең. Әллә язмыш, әллә үзебез. Чын йөрәктән чыкмаганмы әллә? Яратам дип әйткән сүзебез. Күзләреңдә ялкынланып бакмый, килсәң гөлдә сәбәп табасың. Эшләрем бар, мин ашыгамды, әллә кая китеп барасың? Күзләреңдә ялкынланып бакмый, килсәң гөлдә сәбәп табасың. Эшләрем бар, мин ашыгамды, әллә кая китеп барасың? Вакыт туктамаган кебек, безнең хит парадта тик тормый. Җырларга омтылган яшь җырчыларга киртә куеп булмый. Хәер, без омтылмыйбыз да. Бик рәхәтләнеп бу атнаның премьерасын тәкъдим итәм. See you in a minute.
җилпенә. Хит парадыбызны гадәттәгечә 9-нчы урыннан башлап җибәрик. Анда безне Динар Зарипов каршы ала. Динарда да 99% ир атныкы кебек фикер. Идеаль хатын-кыз ул барында аңлый һәм кичерә белгән кеше ди ул. Экраннарда үзен дә идеаль ир ат дип санаган Динар Зарипов. Бәгърем җир йөзендә, син бигрәк тә кадерле. Шатлыгым күккә җитәрлек, белсәң иде кадерне. Югалтасым килми сине, килми синсез яшисең. Гомер юлын синең белән, килә бәгърем бәйлисең. Югалтасым килми сине, син бердән берем минем. Йөрәгемдә тик син генә, кадерлем минем сөеклем. Син дигәндә утка керәм, суларны да кичәрмен. Югалтмыйча сине бәгърем, кадерләп кенә яшәрмен. Югалтасым килми сине, килми синсез яшисең. Гомер юлын синең белән, килә бәгърем бәйлисең. Югалтасым килми сине, син бердән берем минем. Йөрәгемдә тик син генә, кадерлем минем сөеклем. Юлын мәңгелеккә җитәкләшеп без атлыйк. Сөю учагын сүндерми, йөрәк түрендә саклыйк. Югалтасым килми сине, килми синсез яшисең. Гомер юлын синең белән, килә бәгърем бәйлисең. Югалтасым килми сине, син бердән берем минем. Йөрәгемдә тик син генә, кадерлем минем сөеклем. Югалтасым килми сине. Ошаган җырчыгыз өчен 13-20 номерына тавыш сүзе белән аның кодын юллый аласыз. Онытмагыз, яшь җырчыларга сезнең игътибар бик мөһим.
üstünde kara bulut min bitul kaygısından kabarıngan minim küngülüm bitul kaygısından kabarıngan minim küngülüm bitul. Baş üstünde kara bulut karaşı bir karaşı nige iken bizning ara jir bilen kug arası nige iken bizning ara jir bilen kug arası. Әмінә Фәнисия һин өчен идеал хатын кыз ул, ир атның кимчелекләрен күреп тә күрмәмешкә салышкан кеше ди ул. Кемгә андый кеше ошамас инде Фәнис? Buranlarsız kışlar buла alımый şeşkelersiz yazlar jite alımый bарлык әткәйләрдә синең кебек олы жанлы исем йөртә алымый котлы булсын әткәй туган көнең янәшәңдә булсын якыннар синең кебек нурлы Кайчак
Çaklar jiterlik dik etkeynin iňi ýeneşede Yerdemleşip durmuş iterlik Kotlu bolsun etkeyi tuğan günün Yeneşende bulsun yakınlar Senin kibik nurlu etkeylerge Bar izgilikler yağsınlar Kotlu bolsun etkeyi tuğan günün Yeneşende bulsun yakınlar Senin kibik nurlu etkeylerge Bar izgilikler Ömürlerde türlü haller bula abındıra Kökke küdere senin sabır canlı yürekkeyin Barısında jigeri kütkere Kotlu bolsun etkeyi tuğan günün Yeneşende bulsun yakınlar Senin kibik nurlu etkeylerge Bar izgilikler yağsınlar Kotlu bolsun etkeyi tuğan günün Yeneşende bulsun yakınlar Senin kibik nurlu etkeylerge Bar izgilikler yağsınlar Senin kibik nurlu etkeylerge Bar izgilikler yağsınlar Bar izgilikler Шулпан Ахмедвалиева ise идеал ират ышанычлы булырга тиешти. Янәшәңдә ышанычлы кеше булганда гына тыныч, матур, итәгатьле тормыш корып була дип фәлсәфәгә бирелде башкаручыбыз. Ышанычлы теләгән һәр чак янәшәңдә булсын. Жейги болынларда йөрдем тирә-ягым тузганакларына якын сагындырды туган як. Тузганак, эй, тузганак, бездә тузганаклар кебек сибелдек дөнья буйлап. Тузганак, эй, тузганак, бездә тузганаклар кебек сибелдек дөнья буйлап. Жейги яңгыр җилләренә туздылар тузганаклар, күз яшьләремә сирпелеп уздылар тузганаклар. Тузганак, эй, тузганак, бездә тузганаклар кебек сибелдек дөнья буйлап. Тузганак, эй, бездә тузганаклар кебек сибелдек дөнья буйлап.
радио дулкыннарыбызда яңа җырчы Чулпан Ахметвалиеваның өрі яңа җыры «Тузганак». Шушы җыры белән Чулпан дусларына кайнар сәлам юллый һәм аларга очрашырга тәкъдим итә. Tuzganak, tuzganak, ey tuzganak, tuzganak, bizde tuzganaklar kebek sibeldik dünya boylap. Tuzganak, tuzganak, ey tuzganak, tuzganak, bizde tuzganaklar kebek sibeldik dünya boylap. Bizde tuzganaklar kebek sibeldik dünya boylap. Төркемдәшем Сөмбел Загидуллина исә идеаль ир-ат алтын коллы булырга тиеш дип белдерде. Югыйсә хәзер хатын-кыз бар эшне дә башкара. Ә бит ир-атны көчле зат бар проблемаларны хәл итә алучы итеп күрәсе килә ди Сөмбел. Гашык булдым серле карашыңа, башым җуйдым шул ук минутта. Хисләремне әйтеп аңлата алмыйм, мин яратам бары шул гына. Яратмыйча түзеп буламы соң, мәхәббәттә янып көйгәндә. Сагынмыйча яшәп буламы соң, уйларымда сине йөрткәндә. Яратмыйча түзеп буламы соң, мәхәббәттә янып көйгәндә. Сагынмыйча яшәп буламы соң, уйларымда сине йөрткәндә. Яратам бит нишлим инде хәзер, әллә синнән йөгереп качыйммы? Сөям сине мәхәббәтем диеп, тагын бер кат әйтеп карыйммы? Яратмыйча түзеп буламы соң, мәхәббәттә янып көйгәндә. Сагынмыйча яшәп буламы соң, уйларымда сине йөрткәндә. Сәнгәр күктә кара кошлар оча, бездә ышык сөю күгендә. Мәңге бергә, мәңге яратышып, яшик җанып бәхет илендә. Яратмыйча түзеп буламы соң, мәхәббәттә янып көйгәндә. Сагынмыйча яшәп буламы соң, уйларымда сине йөрткәндә. Яратмыйча түзеп буламы соң, мәхәббәттә янып көйгәндә. Сагынмыйча яшәп буламы соң, уйларымда сине йөрткәндә. Сагынмыйча яшәп буламы соң, уйларымда сине йөрткәндә. Уйларымда сине йөрткәндә. Игътибар Чулпаннан идеаль ир-атка төп критерийлар. Үз эшен җиренә җиткереп башкарса, сүзендә торса, янәшәдәге кешесенең фикерен хөрмәт итсә, менә шул була инде ул идеаль ир-ат дип елмайды безгә Чулпан.
Язлар гүлләрем, сине уйламый үтәмикән иртәләрем, кичләрем. Дәрестебем мактана, чәчәкләрем вакытына, мәхәббәтнең юлларыннан үтик әле сакына. Дәрестебем мактана, чәчәкләрем вакытына, мәхәббәтнең юлларыннан үтик әле сакына. Күңел туры гөл бакчамның, синдер мәхәббәт гөле. Хисләремне аңлатырга кирәк сандук ашкеле. Дәрестебем мактана, чәчәкләрем вакытына, мәхәббәтнең юлларыннан үтик әле сакына. Дәрестебем мактана, чәчәкләрем вакытына, мәхәббәтнең юлларыннан үтик әле сакына. Кирәк гөлләргә дә, күңелләргә җылы сүз. Саф сөюле йөрәк белән яшәсәк иделә без. Дәрестебем мактана, чәчәкләрем вакытына, мәхәббәтнең юлларыннан үтик әле сакына. Дәрестебем мактана, чәчәкләрем вакытына, мәхәббәтнең юлларыннан үтик әле сакына. Чәчәкләрем вакытына, мәхәббәтнең юлларыннан үтик әле сакына. Дәрестебем мактана, чәчәкләрем вакытына, мәхәббәтнең юлларыннан үтик әле сакына. Мәхәббәтнең юлларыннан үтик әле сакына. Дәрестебем акына. Һәр кыз бала иратны әтисенә охшатып сайлый дип сүз башлады Айгөл Зикирҗанова. Кешелекле, бала жанлы, аңлаучан булсын иде. Улымда шундый сыйфатларны булдырырга тырышам дип сөйләде безгә эшлекне ачып җибәргән Айгөл. Сабый чакта белмәсә дә барысын, үсә төшкәч улым сырады. Әти кая, нигә кайтмый диеп, кулларыма ятып елады. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларын. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларын. Буйга җитеп килә, бәхетләрен сорыйм Ходаедан. Бар гомремне улым сиңа бирәм, күп газаплар күрдең булайда. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларын. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларын.
düşer kılgan yalgışlar. Bala hakkın hürmet etmegenlige ayırgandır bizni yazmışlar. Sabıyımının yanlarında her şak direk buldu evi babası. Eti bilen enige gümürge rahmet eytip gene durası. Mahrum ettin, bizni taşlap gittin, başka yarını taptı yollarım. Kişkineden bilmi üstü oğlum, eti nazın eti kullarım. Kişkineden bilmi üstü oğlum, eti nazın eti Күміш медаль бүгін Илшат Хамадиевнықы. Идеал ироту яқшы көңілі өз сөзінде тұра тұрған. Идеал хатын қыз болмай, оның қарауы хатын қыз бек шебер болады деп елмайды мұңлы жыршыбыз. Сенегенде сайлап алдым, сенегенде мен қараттырдым, ғашық болдым қарашыңа, ғашық болдым тын алышыңа. Сенің елмайуан күлуін мен яратам, ашуланып қарауыңны мен яратам. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләге сине мин яратам. Яныңа барам ашығып, көрішуне мен күтем етлығып. Үздім шешке қызыларын, мен келем, күт мені жаным. Сенің елмайуан күлуін мен яратам, ашуланып қарауыңны мен яратам. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләге сине мин яратам. Қолымдағы қызыл шешке тирелеп тұтам, ұялудан әйтер сөзім әйтемей тұрам. Күзләріңнің қарасынан аламай қарап тұрам. Күзләріңнің қарасынан аламай қарап тұрам. Сенің елмайуың күлуің мен яратам, ашуланып қарауыңны мен яратам. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләгән сине мин яратам. Сенің елмайуың күлуің мен яратам, ашуланып қарауыңны мен яратам. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләгән сине мин яратам. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләгән
яратам. Еш башкаручылардан гына турган хит парадыбыздын бу атнада лидери Нияз Сафиуллин. Өзі бик еш алдыңғылар рәтендә булса да, алтын медален бүген генә алды. Котлыйбыз сине, Нияз. Aşık buladım, bir kürüde yarattım. Mine gene, sen üzüne qarattın. Senin matur yüzülerini yaratıp duyalım min. Aytken matur sözlerinden erip gitem kebek min. Senin matur yüzülerini yaratıp duyalım min. Aytken matur sözlerinden erip gitem kebek min. Kilgen sayın kileseler, kürgen sayın küresi. Kilesina, bağır kayım diyesi. Senin matur yüzülerini yaratıp duyalım min. Aytken matur sözlerinden erip gitem kebek min. Senin matur yüzülerini yaratıp duyalım min. Aytken matur sözlerinden erip gitem kebek min. Benim yanda uğranını berkim de ala almaz. Sen bit bağırım bir revgene yatlarga berük kalma. Senin matur yüzülerini yaratıp duyalım min. Aytken matur sözlerinden erip gitem kebek min. Senin matur yüzülerini yaratıp duyalım min. Aytken matur sözlerinden erip gitem kebek min. Aytken matur sözlerinden erip gitem kebek min. Erip gitem kebek min. Бүгінге барысы да билгелі, тауышлар ашықланды, лайықлылар өз орынында. Тик менә киләсе атнага барысы да башкача булырга мөмкин. Мин Гөлназ Асаева исә яшь башкаручыларга уңышлар теләп, сезнең белән хушлашам. Матур яшәгез, күрешербез.